Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 1 февраль душанбе. Мин Эрза Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме матур көн күтәренке кәеф файдалы атна башы теләп калабыз. Тарихка бүгенге көн нинди вакыйгалар белән кирип калган? Шул турыда кыскача булыр. Бүген Россиядә лифт хуҗалыгы хезмәткәрләре көнен билгеләп үтәләр. Көннең тарихы 1949 елның 1 февралендә СССР Министрлар Советы лифтлар җитештерүне оештыру турындагы карар чыгару белән бәйле. Бүген халыкара хиджаб көне. Ислам илләрендә айрыуча популяр булган бәйрәм соңгы елларда дөнья буйлап киң таралыш ала. Мөселман хатын-кызларның кием өлеше булган хиджаб көнен билгеләп үтү толерантлык идеяларын пропагандалый. Шәк-шәк, тирамису, Наполеон торты, туңдырма яратучылар бүген сезнең бәйрәм. 1 февраль халыкара десерт көне. Дөньяда булган тәм-томнарның күплелеген күрсәтүче бер көн. Рәхәтләнеп сыйланыгыз. Тапшыруыбызны саумысыз рубрикасы дәвам итә. Бер генә тапкыр кулланыла торган эченә такта йомычка опилка тутырылган подгузник 1956 елда чыга. Шул заманнан подгузник зур үзгәрешләр кичергән, ләкин аны куллану барыбер дә ата-аналарның тормышын җиңеләйтүгә юнәлтелгән. Подгузник куллануның кайбер нечкәлекләре турында тапшыруыбызның даими эксперты табиб Илдус Латфуллин сөйләп китәр. Хәзерге заманы гаиләләре өчен подгузник ул бик файдалы нәрсә. Ул әти-әнинең вакытын һәм нервын саклый торган нәрсә. Алай булса да, өлкән яшьтәге кешеләр кайчакта подгузникны зыянлы, зарарлы дип саный. Дөресен әйткәндә, бу алай түгел. Подгузник ул зыянлы түгел, ул файдалы әйбер. Аны куллану белән берничә бәйле, берничә ялгыш бар, шуларны әйтеп бетәргә кирәк. Подгузникны беренчедән аны вакытында алмаштырырга кирәк. Аны рекламага ышанып торырга кирәк түгел. 12 сәгать буенча киеп йөри торган подгузниклар бар дип әйтелгән булса да, рекламада, минемчә, миңа бик ышанып бетәргә кирәк түгел. Подгузникны еш алмаштырып торырга кирәк. Подгузник кайчакта балага туры килмәскә мөмкин. Ул вакытта подгузник тиеп торган урыннар кызарып китәргә мөмкин. Без моны контактный дерматит дип әйтәбез. Менә бу подгузник белән контакт булган төштә әзрәк кенә кызару килеп чыкса, моны контактный дерматит дип әйтәбез. Ул зыянлы, куркыныч нәрсә түгел. Ичендә цинк булган мәзләрне кулланып контактный дерматитны бетерергә мөмкин. Ләкин бу подгузник бу балага туры килми дигән сүз. Аны алмаштырырга кирәк. Башка фирмасы, башка маркасын эзләп табарга кирәк дигән сүз. Подгузник белән бәйле берничә ялгыш бар. Шуларны әйтеп үтәргә кирәк. Беренчедән, күп еллар нишләптер подгузник киеп йөргән малайларның зур үскәч балалары булмаячак дигән фикер булган. Бесплодие булачак дигән фикер булган. Фәнни эзләнүләр, фәнни яктан моны өйрәнгәч, бу дөрес түгел икәнлеге ачыкланды. Моңардан куркырга кирәк түгел. Подгузник киеп йөри торган малайларда бесплодие проблемасы булмаячак, булырга тиеш түгел. Кызлар белән бәйле рәвештә подгузник кигән кызларда цистит булачак дип шулай дигән бер ялгыш фикердә булган. Фәнни яктан эзләнмәләр монда расламады, бу фикер расламады. Әгәр дә подгузник вакытында алмаштырылып тора икән, әгәр дә гигиена кагыйдәләре, гигиена таләпләре үтәлә икән, кызларда цистит булмый. Тагын бер ялгыш фикер бар. Подгузник кигән баланың аяклары кәкрәй дип санала. Бәләкәй балаларның аяклары физиологик яктан әзрәк туры түгел. Аны вальгус дип әйтәбез. Бит әзрәк алар о хәрефе рәвешендә. Бу подгузник белән бәйле түгел. Подгузник кигәндә, кимәгәндә балада була ул, һәм күпчелек вакытта бу проблема да түгел. Үзеннән үзе юкка чыга торган әйбер. Аны табиблар, педиатр булсын, ортопед булсын, менә бу аякларын тикшереп әйтә ала. Бу физиологик нәрсәме, әллә инде авыру дәрәҗәсенә күчкән нәрсәме? Ничек кенә булмасын, бу подгузник белән бәйле булырга тиеш түгел. Бәйле булган тагын бер ялгыш, янәсе подгузник кигән балалар горшокка соң утыра дип саный кайберләр. Бу да дөрес түгел. Баланың горшокка утырмавы аның нерв системасы белән бәйле. Менә нерв системасы җитешә бара. Балада җирәнү хисе килеп чыккач, ул үзе менә моның җирәнгеч икәнлеген аңлап, үзе горшокка утыра башлый. Бу шулай подгузник белән бәйле түгел. Шулай итеп, подгузник куркырга кирәк түгел. Әгәр дә бу подгузник балага туры килә икән, ул баланы
баланың терісіне туры келе екен, ол аның үшін зарарлы түгел. Менә шунысын гына күз алдына тотарга кирәк, подгузникның ішінде адсорбент бар. Ул бала үшін бөтенләй куркыныч түгел. Бала сузылып ала торган төштә булырга тиеш түгел подгузниклар. Бала менә шу подгузникны актарып, ішендәге адсорбентын йота ала. Менә андый очраклар белән очрашканым бар. Туры килгән бар андый әйберләрне күрергә, бу бик зыянсыз нәрсә түгел. Подгузникны бала ала алмый торган җирдә сакларга кирәк. Февраль айы турында халыкта булай дип әйтәләр. Арканы җылыта, аякны суыта. Бүгенге көн кояшлы җылы булса, язда иртә килер һәм кышның соңгы айында җылы булыр дип. Туры эфирдә хәерле көн Татарстан тапшыруы барыгызга да матур, файдалы көн теләп дәвам итәбез. Ул Санкт-Петербургта туып үскән татар егете. Белем алыр өчен махсус Казанга килә. Бүгенге көндә тормышы һәм иҗаты тулысынча Татарстан белән бәйле дисәк тә, бер дә ялгыш булмас. Сүзем композитор, дирижер, виолончелист Ильяс Камал турында. Бүген ул студиябызның кунагы. Хәерле көн, исәнмесез, Ильяс? Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар, хәерле көн, Эльза. Сез әйткәнебезчә Санкт-Петербургта туып үскәнсез һәм инде күрәмсең татар җанлы булганга биргә килгәнсез. Татарстанга килгәндә нинди өметләр белән килгән идегез һәм алар бүгенге көндә акландылармы? Татарстанга килгәндә беренче чиратта минем өметләрем инде нинди? Ул татар мөхитендә булу, милләттәшләр белән аралашу, бергә иҗат итү. Шул Белем алу да шулай ук, әлбәттә, белем алу һәм инде әлбәттә татар мәдәнияте белән, теле белән инде менә тирәннән танышу. Инде мөмкинлек, шундый мөмкинлек алу дигәндә инде. Һәм өметләр дигәннән ул өлешенчә акланып бара. Аллага шөкер дип әйтәм. Әлбәттә инде тагы да күбрәк булуын телибез, инде татар мөхите югарырак дәрәҗәдә булу. Ул әлбәттә теге Яшь булсагыз да сез шундый милләтпәрвәр булып чыгасыз, татар өчен, милләт өчен янып яши торган кеше. Әлбәттә, бу инде шул минем туган үскән җир белән бәйле, анда сусап яшәдек, чынлап торып та. Шуңа күрә менә инде Казанга килү белән бик бәхетлемен. Сез композитор һәм шул вакытта солист, дирижер да һәм оркестр җитәкчесе дә. Ничек кенә булмасын, сезнең эшчәнлегегез барыбер да музыка тирәли әйләнә. Менә соравым шундый, төрле юнәлешләрдә эшләп тә тигез дәрәҗәләргә җитеп тигез биеклекләргә ирешеп була микән? Ансын инде тамашачыларга яхшырак күренәдер. Әмма менә бу берничә өлкәсе, музыка эшендәге берничә өлкә инде. Алар бер-берсенә комаша үтми, ул ярдәм генә итә, тулландырып килә инде менә. Элеккеге 19-нчы гасыр һәм 20-нчы гасыр башында инде ул бик ничә әйтим, еш күренеш булган. Музыкантлар берничә өлкәне бер юлы алып барган. Инде композиторлар, солистлар, дирижерлар инде танылган шәхесләр. Үзегез өстенлек бирәсезме берәр юнәлешкә? Әйтә алмыйм алай дип. Ул инде төрлечә теге, менә әйтим инде. Бер атна эчендә дә төрле көннәр бар. Кайсы көнне күбрәк башкаруга өстенлек бирәсең, кайсы көнне күбрәк иҗат итәсең. Ул шундый иҗади эш булгач, шулай итеп. Кайфка карап дисәң дә була инде, менә шулай үзгәреп тора. Аңлашыла. Сезнең әсәрегез бар безнең видео язмада сакланган. Шуны бергәләп тыңлап карап китик әле. Әйдәгез.
Нинди әсәр яңгырабызды? Yes. Бу минем беренче әсәрләремнең берсе скрипка һәм фортепиано өчен романс булды. Безнең хөрмәтле коллегаларыбыз Удмуртия Республикасыннан башкарды Илья Петухов белән Эльвира Колобанова бер фестивальдә катнашканда шунда башкарганнар иде. Бик матур әсәр, искиткеч. Менә чит ил музыкантларына өстенлек бирүне сез бик тә хуплап бетермисез икән, бер интервьюда сез бу турыда әйтәсез. Безнең Татарстан композиторларына, иҗатчыларына, музыкантларына да игътибар күбрәк булсын иде дигән теләктә калгансыз. Мин алай үзе бетмәс идем, хуплап бетермим дип. Чит ил музыкантларын, композиторларын ул әлбәттә булырга тиеш нәрсә, шундый элемтә булырга тиеш, иҗади бәйләнешләр. Мин сүзем ул турыда түгел иде. Мен әйтәсем килә, әлбәттә безнең үзебезнең композиторларыбыз, башкаручыларыбыз бик хисап һәм талантлы кешеләребез күп. Аларга игътибар җитеп бетми дип әйтмәкче идем. Әлбәттә булырга тиеш. Чит төбәкләр белән дә, чит илләр белән элемтә ул инде безне байыта гына. Әлбәттә шул вакытта үзебезнең Безнекеләрне онытмасыннар иде дигез инде. Әйе. Сезнең музыка уен коралы ул виолончель. Ни өчен шуңа тукталдыгыз, ни өчен аны сайларга булдыгыз? Виолончель инде минем юлдашым дисәң була, бик яшь чактан, бала чактан шулай менә килеп чыкты. Музыка мәктәбенә кергән вакытта, мәктәпкә кергән ел инде укытучы белән таныштык виолончель буенча. Һәм шулай иттереп менә үсеш бара дисәм дә була. Виолончель ул менә ничек әйтергә, менә бик уен коралы буларак бик кызыклы. Ул универсаль. Анда соло партияларында башкарыла, оркестрларда бас партиясы да соло да шулай. Ул инде баш эшчәнлегенә дә зур йогынты ясый дип саныйм. Ростропович, Цветаева, Мандельштам бик яратканнар, әлбәттә инде бу шушы уен коралын мәдхия җырлаганнар дип әйтсәк тә була. Шулай бит. Чыннан да бик үзенчәлекле, кешенең иң нечкә кылларына тия торган шундый бер музыка уен коралы. Бүгенге көндә үзегез алдында нинди максатлар куясыз тагын? Максатлар күп. Максатлар әлбәттә үсешне дәвам итү. Ниндидер мөмкин кадәр өлеш кертү татар сәнгатенә, татар мәдәниятенә. Ансы инде вакыт күрсәтер, тамашачылар фикере күрсәтер. Әмма инде шуңа омтылырга кирәк дип саныйм. Эшләгән эш юкка гына булмасын дип, шундый өметләр белән яшим. Республикабыз өчен сез чыннан да бик зур табыш дип саныйм мин сезне. Бигрәк тә менә бу Санкт-Петербурглардан килеп, камил татарча сөйләшүегез безне әлбәттә бик тә шатландыра. Шулай ук безнең иҗатыбызны, безнең мәдәниятебезне, сәнгатебезне әлбәттә инде сез байтас әсәрләрегез, сезнең иҗатыгыз. Без сезгә уңышлар телибез. Бүгенге көнне безнең белән башлаганыгыз өчен әлбәттә сезгә бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә чакырганыгыз өчен. Бик шатмын килергә. Алда көннәрдә дә сезне көтеп калабыз. Инде шулай ук менә Ля Примавера оркестры белән язма саклана. Анда сез кыл кубыз үзенчәлекле уен коралында солист буларак күренәсез. Әйдәгез шуны тамашачылар белән тыңлап китәбез һәм инде сау булашабыз. Мин Эльза Әхмәтҗанова иртәгә кадәр сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз һәм киләсе видео язманы тыңлап китегез. Thank you.